Рәзиф Дәүләт Бикбаулы. Сағыну. Укый автор. Бакчага чыгып, түтәлләргә бераз су сибеп керим дип, ишек тоткасына үрелгән генә идем. Зур якның диванында тыныч кына ятып калган кәрәзле телефон шалтыраган тавышка кире борылып кердем. Инәкәй шалтырата икән. Улым, исәнме? Ни хәлләрдә ятасыз әле? Исәнме, инәкәй? Аллага шөкер. Менә су сибәргә чыгып бара идем. Үзең ниләр майтарып ятасың анда? Дип, уң як инсәгә башны каңгыр салып, телефонны төшеп китмәстәй итеп колак янына кыстырып куйдым да, кызыл эшле гәлүшне җыелып торган җәйге аяк киемнәре арасыннан аралап алып, тиз генә киеп, ишек алдына атладым. Койма янындагы калын тактадан берничә ел элек ясап куелган эскәмиягә җайлап кына килеп утырып, телефонны кулга тотып, игътибар белән тыңлавымны дәвам иттем. Алай мактанырлык эшләр юк әле улым. Тавыкларга бодай белән бәрәңге пешергәнем. Шуларны көрпә белән кушып, болгатып куйдым да, бераз суынганчы дип, капка төбенә чыгып утырдым әле менә. Минем чыкканны күреп, күрше Рамил килеп хәлләрне белешеп китте. Аның белән дә байтак кына сөйләшеп утырдык. О, эшең каты икән алай булгач дип, көлемсерәп куйдым. Өйдә берәрсе бармы соң? Юк, бер үзем. Гөлчәчәк эштә. Балалар мәктәптән кайтмадылар әле. Телевизорда концерт барадыр и. Ул да бетте. Аптырагач менә ишек алдындагы казан астына ягып җибәреп, тавыкларның ашарларына пешереп алдым. Балкортларың нишли анда? Очалармы дип, сүзне икенчегә бурып сорап куйды. Очалар. Әле ике яны карыйсы бар. Калганнарын карап бетергән идем инде. Серкә ташыйлар. Агачлар аппак чәчкәдә бит хәзер. Шулардан аннан соң тузганактан бал җыялар. Ул тузганак дигәннән, бөтен дөньяны басты бит, әй дип сүзгене бүлде инәкәй. Кая карама, җир өсте сап-сары, әстәгем. Буяп чыксаң да ул хәтле булмас. Кара әле улым, авылдан Гөлфая апаң шалтыратканы. Капка төпләрен, ишек алдында шул тузганак баскан. Калган үләннәрдә биек булып үскәннәр ямьсез булып тора ди. Вакытың булса берәр көнне кайтып чабып киләйек әле, яме? Бензин белән эшли торган чалгыңны алырсың да, синең белән мин дә кайтып килермен. Вәсимә апаңнарга да су алып китәрбез. Ягъфәр абыеңнарны да күптән күргән юк. Хәлләрен белештереп килергә кирәк. Җитешсәк, Минзәләгә дә кирип чыгарбыз. Наилә апаңны да күрәсе килә. Бу атнада өлгереп булмас инде, инәкәй. Киләсе атнада кайтып килербез, яме? Жарар, жарар, ашыктырмайым. Үз җаеңа кара. Безнең якта шулай сөйләшәләр инде ул. Бармайым, кайтмайым, җук, жарар, нәмәкәй, чиләк диясе урынга бидрә. Үзеңнән кечерәкләргә яисә энекәшләргә апаем дип дәшәләр. Бикбау авылы Минзәлә ягы бит. Миндәләнең кызыл быдавы дигәндәй. Эскәмия буенча бик эшлекле кыяфәт белән нәрсәдер юллап килеп, хәзер минем чалбардан хуҗаларча эре-эре атлап баручы әрсез кырмыска малаен җиргә кагып төшердем дә, телефонны сул кулыма күчереп, тагын инәкәйнең сөйләгәнен тыңлый башладым. Бакчаңны сөрдердеңме әле? Юк, үзем сөреп чыктым, культиватор белән. Былтыр алган идем бит. Кайчан бәрәңге утыртасыз соң алай булгач? Бакчаң җилләгәнче утыртырга кирәк. Орлыкларыгызны әзерләдегезме? Көлләп утыртсагыз, мунчада ике бидрә көл җыелды. Килеп ал. Мине дә алып китәрсез шунда бер уңайдан. Бәрәңге утыртырга килермен. Рәхмәт, инәкәй. 8нче майда ук утырттың инде. Җир йомшак, җитешкән иде. Шулаймыни, диде инәкәй сузып. Утырткач, бик әйбәт булган улым. Күпме утырттыгыз соң быел? Быел да, былтырдагыча күп утыртмадык. Балалар да алып китми хәзер бәрәңгене. Артканын яз көне ишертеп тегүдән ни мәгънә, дидем мин, көрсенеп. Ярар, булганын үстереп исәнлек белән ашарга язсын улым. Ризык итсен. Амин. Бүрек шулай булсын, дидем мин дә, аның сүзләрен җипләп. Бәләкәй бакчаңа нәрсәләр утырттың соң? Теплицаңдагы помидор кыярларыгыз
Zor bolganlardyr indi. Bötten uturtasa äpirler uturtyly bitdi bugay. Şul küçresi kebestelegine kalıp bar ahyrysy. Teplitsadagy pomidorlar şeşke atyp oturarlar dedim men. Bıyılda bir şakna 2 tütel uturtdyňmy? Indi, özüň bilesiň bit, bir şaga düşe boşla bilen tütel arasyndan çykmagyna dedim öz aldyma ýylmaýyp. Bilem, dedi inekey. Kit kit kilgeni telefondan işitildi. Balalaryň şolturatkany barmy? Nihallerde ýatylar. Olarda da karantin miken? Eli goýtabys demeýlermi? Sileşip turabys inekey. Seňa selam etdiler. Olarda da şuluk karantin indi ol. Bütün dünýasynda şul bit häzir. Bigirek ýere gaýt etdiler şol. Iseni meňe ýaşasynlar. Bähitleri bolsun. Şolturatsalar, menden de selam äýtirge unutmagyz. Yarar, äýtirbiz Allah buyursa. Belki kızına kurası kile. Üsü bitkendir indi. Üsken indi. Bütün harflerini tanıy. Her bir harfke şiir sili. Biyi, jarly. Subhanallah. Kus timesin. İş yaşı koşan tulalı. Dikabirde Allah buyursa. Iseni mengine bulsunlar indi bürük. Bolat ülenem demey misin hali? Yok hali. Aşıkmay. Jarar. Vakıtı jitkeş ülenir Allah buyursa. Şul tege kızı bilen yeri mi? Әйе. Big heybet. Yarar ulam. Min tavuklarga oşarga salıp kileyim әле. Isen sağgına turğuz. Yaxşılıklarıгыз özügizge kiri qaytsın. Isen sağgına turğuz. Awulga goýdup köniň bilgili boluga endäşirsiň. Ýa-ni ulam? Yarar enekey. Şama bilen kilesi sişembe tireleri bolar indi. Şolturatyrman. Ýa-mi? Min süýünişimden iskemeden sikirip turdum da optirap. Yok ýagyma garandym. Aşık terezeden kuşlar sayragany işitile. Kekkuk kimgedir bik uzak ömür ýurarga tirişip bir tuptamy kışkıra. Düş görgenmen eken. Gün ýaktyrgan endi. Sagatga göz düşirdim. Erteňe 4 bolup gitken. Şunday matur tüşni kiriden göresi. İnekeyinin tawuşyny işitesi kilu telege şul hatly kişliydi. Kiriden gözlerimni yumup eline kurgan tişimini unutmas için başından ozana hatly ningidir bir işke dulqynlanyw, lezzet bilen kiri isime düşürip şok diýgyna tizlerimni quşaklap karawatda silkinmişe oturdum. Düş tugel. Şynlykda bolgan kibik tuyuldy bu meňa. Hisekkine sikirip turup telefonga köz taşladım. Şynap turup şolturatgandyr belki digen oy köňümni bilep aldy. Ýüregim urunundan şaharday bolup gitdi. Tek telefonda kişege süýleşken kişileriniň gene nomerlary turaydy. Äkirmaska malaýy. Min bit anyň myýyklaryna hatly ayırmaşyk gördüm. Tüşde şolay görüp bolam ekenni? Tüşde tugel. Şyn barlykda ünde görgen symak duýuldy. Kişkeneden ok enimni inekey diýip ösdüm. Bizning awulda köp kişi enilerini şolay atap beri. Kimlerdir enkey diýler, kimdir eniydi. Kimni kişkeneden neşe öýretgenler indi. Ene bit. Hatda Esqiya Pakostikova da inekey diýip ýazar özüniň ýazmalarynda. Kazanda ýaşap ijat etýüşi awuldaş apam o. Bizning köşe tirelerde ösken malaýlar, kızlaryň da bik köpüsi inekey diýip deşeler enilerine. Şuňa görä inekey diýip awuz tuturup etüleri. Üzi bir rahat. Tik inekey üzügine ýok. Saganam. Bik saganam seni inekey. Meňa seniň hişmeşil trawy kebek matur etip gülülerin, arkamdan jyly, ýumuşak gullaryň bilen ýaratyp süýülerin jitmi. Eli hamanda kişkine bala kebek seňa syynasym kile. Suzup, muňly matur tawuşy bilen sarman kine seniň jyrlaganyny ýazdyryp algan video tosmany her gün saýyn derlik telefondan garaým. Seniň ýoklukda köňel ışanmay.
Ýok, şanasy kilmi. Mine işik açılıp gider-de, kilip girirsiň syman tyýla. Soňanam, bik soňanam seni. Inekey.